миңа калса, мен инде уйлыйм, күп өлкәннәр ышанмый бит инде яшьләргә, хәзерге буын яшьләренә, чөнки нинди генә апа, нинди генә абыйны тыңлама, гел әйтәләр инде, кая инде минем теге карт әби дә, старший матрешка. Гел әйтә инде, хәзер яшьләр бүтән. Бик җиңел карыйсыз тормышка, бер нәрсә уйламыйсыз. Менә без тормышка үзебез юлны ярай идек, үзебез укый идек, үзебез өйдән чыгып китә идек, үзебез бөтен әйберне эшли идек. Шулай дисез бит инде. Ну, миңа калса, менә анализировать итә калсак, хәзерге яшьләр бер нәрсә белән дә аерылмый, хөрмәтле өлкән буын тамашачылар сездән. Хәзерге яшьләр дә шулай ук үсеп буйга җитәләр, сезнең кебек әйме? Өйдән чыгып китәләр, өйләнәләр, бала табалар. Бөтенесе сезнең кебек. Только ахырыннан башына таба. Бала табалар, өйләнәләр, өйдән чыгып китәләр, аннан гына үсеп буйга җитәләр.